Илебездәге беренче гимназия федакар хезмәте белән хөрмәт казанган һәм укучыларның аерым ихтирамына лаек булган гимназия мөгаллиме Ахмадиева Айгөл Мисхатовна Президент Фахреддин исемендәге премия бирелә. Hocalarına müracaat edesin ile babalarımız, anaklarımız. Sizge müracaatımız. Нәрсә дип әйтим? Алда гел түгел барысы да. Тормышта гел алда гел генә түгел. Гел сынаулар гына. Тормыш киләчәктә генә түгел, тормыш кичә. Тормыш бүген сезнең гомерегезнең ничә елы инде шушында үтте. Шушында сез кичердегез иң бәхетле мизгелләрегезне, иң эмоциональ чорыгызны да. Ниндидер нәрсә дип әйтик инде. Күтәреп булмаслык тоелган кебек, ниндидер үзегезгә күрә борчуларыгызны да, мәшәкатьләрегезне дә. Әмма ләкин сез бүген безнең алда. Сез иң матурлар, иң гүзәлләр, иң акыллылар, иң яхшылар, иң инсафлылар, иң әдәплеләр, чөнки сез безнең татар гимназиясыныкылар. Менә шуны бер кашан да онытмагыз. Сез бит әле әтиянигезнеке генә түгел. Сездә миссиялар гаҗәп күп төрле, юкка гына сезне бирегә кабул итмәдек. Юкка гына бу гимназияны барлыкка китермәдек. Алланың рәхмәте белән ул гимназия яши. Ул ничек кенә яши, ул үсештә, ул һәр вакыт күз уңында. Менә мин киткәнемә 15 ел була инде. Әмма ләкин бер көнем дә юк сездән башка торган. Аллаһка шөкер. Менә Клара апа әйтеп китте, шәһәрдә 3 урын бар диде. Әлбәттә ул шулай. Иң беренче урын ул сезнеке. Шуны онытмагыз. Балакайлар, барсы да үз кулыгызда, үз холкыгызда, үз табигатыгызда. Сездән һич аерыласы килми. Көмеш кыңгырау безне бер кашан да дәрескә чакырмас, дәрестән чыгармас. Күренекле галим Риза Фәхреддин укый яза белмәгән кеше җимеш агачына тиң. Җимеш агачы җимешләре белән укый яза белгән кеше гыйлемле булуы белән файдалы. Үткән гомер аккан су кебек кире кайтмый. Гомер ул иң кыйммәтле дәүләт. Бу дәүләтнең кадерен белү кирәк. Кеше өчен иң кыйммәтле нәрсә гыйлемдер. Гыйлемнән башка бер нәрсә дә ышанычлы түгел. Чөнки алар иртәгә бар, ә бүген югалырга мөмкин. Сезгә шул зур дәүләттә югалып калмас өчен 4-ле һәм 5-ле билгеләренә генә укып, гимназияның данын яклаучы укучылар булыгыз. Барыр юлыгызда авырлыкларга очрасагыз, бер-берегезне ярдәмегездән калдырмагыз.
иңне иңгә терәп, горур атлап, авырлыклар каршында баш иymичә хыялларыгызны тормышка ашырыгыз. Алда сезне кызыклы мәктәп еллары көтә. Тыңгыраулы мәктәп елларын бер кайчан да онытмагыз. Һәр көн, һәр яңа таң күңелләрегезгә якты хатирәләр булып уелып калсын. Уңышлар сезгә. Сезгә бары тик изге теләкләр белән Риза Фәхреддин исемендәге 1-нче гимназиянең 2009 елның 15-нче чыгарылыш укучылары. Безне бик күңелле чаклар, көннәр буе уйныйбыз. Ә сез балачак белән хушлашасыз, сезне көтә алда зур тормыш. Безнең сезгә астан өскә таба карап йөрдек. Буйларыгыз озын, чәчләрегез бөгрә. Сезнең уйлар башка җирдә иде. Безне кечкенәләрне күрмәдегез бердә. Бу сынаулар эчендә күп нәрсәләр белдегез. Алдагы имтиханнарны гел бишлегә бирегез. Без дә гел сезнең шикелле 4-5 алырбыз. Сезнең кебек тырыш эштән булырбыз без барыбыз. Бакчада шомы, сиреннәр, бик күп чәчәк төрләре. Сезне көтә абый апалар, төрле юллар, тормыш үрләре. Кем булсагыз, кая булсагыз да, ак бәхетләр телибез сезгә. Һәр бер таң, һәр сәгать, һәр минут ак бәхетләр, шатлык кына алып килсен сезгә. Уңышлар юлдаш булсыннар, барысы юлыгызда. Бәхетле тормыш ачкычы сезнең үз кулыгызда. Бүген сезнең бәйрәм, соңгы кыңгырау. Ул сезне чакыра соңгы дәрескә. Һәрле юл сезгә, изге сәгатьтә. Укыгыз сез гөлләр мәктәпләрдә, нур балкысын сезнең йөзләрдә. Сез бәхетле һәм иң сөеклеләр безнең бөек татар илендә. Нәни дусларыбыз, без сезгә хат яздык. Нәкъ 10 елдан соң шушы сәхнәдә Кыңгырау бәйрәмендә ачып укырсыз. Гимназияны атлаган чагым, онытылыр микән изге мәктәбем, укучыларым белән учагым. Онытылмас һич газиз мәктәбем, хәтеремдә калыр яшьлек елларым, китмәс йөрәгемнән укытучыларым, күңелемдә гел мәктәп еллары.
иптәшләр, алар саны артыр безнең белән, безне көтә алда зур эшләр. Кайсы гына юлны сайласаң да, туры юлдан дустым, туры бар. любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю, что любить смогут одни девчонки. Не забудь, как твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет. Шыннан да, bu 11 yıl bir gün kibik. Gimnaziya bizni yasharga, oilada munosabatlarga, motor turmush etarga, bolalarimizni tarbiyalarga o'rgatdi. Bolalarimizni gina tugul, etiyanilarni da motor etib, durust etib, motor formadan yurarga. İkinci oyak kiyimsiz maktabga kelmasga, oq kalgotki bilan 6 kun yurarga, motor etib shesh urarga, oq baltiklar bilan yurarga o'rgatdi. Bugungi kunda men o'zim de butun maktabda o'qituvchi bo'larak o'z bolalarimga gimnaziya o'rgatgan tarbiyani berishga tirishaman. Menga gimnaziya o'qituvchilari o'rnak bo'ldi.
Qadrli, hurmatli Elvira Munaverovna, bizning birinchi o'qituvchimiz. Menim iптәшем aytmishli, "Uyning negizi niqli bo'lsa, uy yaxshi turajaq." Bizga siz yaxshi negiz soluvchi, tüplü, yaxshi o'qituvchi. Biz sizga boshimizni egamiz. Endi 5-sinfdan bizni o'z bolalarini tarbiyalagan kibik, o'z yonidan sidiruvchi Rozaliya Zayfiddin qizi, shulay biz sizning oldida o'zimizning boshimizni egamiz. Har vaqtda da yig'ilishda biz, nindidir bayramdami, siz bizga o'rnak bo'ldingiz. Biz sizdan o'rnak olib yashaymiz. Big zo'r rahmat sizga. Gimnaziya shundan da shahrimizda eng motor, eng tüplü, to'tarcha bilim beruvchi binolarning birisi. Birinchi sinfga kirganda motor so'zlari bilan Yadkor Abdullovich qarshi oldi. Ham endi aytasi kelgan so'zlarni elimiz Rozaliya Zayfiddinovna aytmishlik, tag'in oldida aytashakmiz. Rahmat bek zo'r. Muhtaram o'qituvchilar, hurmatli ota-onalar, gimnaziya qo'noqlari, mening ismim Olmos Safarg'alin. Qachondir menda gimnaziyada o'qigan edim. Shunga ko'ra gimnaziyani o'z etib, yaqin etib rahmatlarimni bildirasim keladi barcha o'qituvchilarga, muallim-muallimalarga, gimnaziya ishchilarini barchasiga bek zo'r rahmat. Men endi gimnaziyada 12 yıl ilk son o'taqdir o'qigan edim. 6dan so'ng nega Tatar turk litseyina ko'chdim endi. Rozaliya Zayfiddinovna bizni shoyartib predatellar deb berdilar. Mana men ketdim, singilga shoyir keldi. Mana do'st malay, do'st yigit menim Ozod G'arifov bilan anan singilga Rozaliya тоже kirib tamomlab chiqdi. Allohga shukr. Mana bunda gimnaziyada olgan bilim, dunyoviy bilim, ruhiy tarbiya, mana kelajakda da mana o'zim bo'yicha aytam, bu nechikdir bitirgich siman mana baza endi bo'laydi. Mana men bunda o'quvma bek shodman ham, ota-onamga bek zo'r rahmat. Shunga ko'ra barliq ishonish bilan aytam, gimnaziya Tatarning millatimizning asl toshi, oltin birtugi deb ayta olaman endi ishonish bilan. Mana endi bolalarga, nechta bolalar deb ayta olmayman, mana o'zimda o'q tug'iladi. Bir sir ochasam keladi. Sir deb endi uni qo'shtirnoqda kavычка mana student chaqda esga olasiz, mana maktab yillarini sog'inib o'tga qo'ytasi edi deb mana ishlay boshlagachda вообще yig'ilishlar keladi. Şulay. Ben şuna göre gelecekte de gimnaziyani halim bilib, o'qituvchilar bilan ko'rishganlar, kirganlar yuribmiz. Mana bizning Ozod bilan xaltanni qavatlanmamiz. Biz mana predatellar degash, o'zimizdan g'ayib topib, kelerga uyalib yurdik. Sizga eng ezgu tilaklar. Shunga ko'ra turmushimizdagi har bir mezgillaringizni qadrlab, shunga ko'ra turmushimizda har bir mezgillaringizni qadrlaysiz. Ham Tatar gimnaziyasida o'qiganingizga g'ururlanasiz. Ham qaysi yerda bo'lsangiz-da, bu dunyoda Tatarligingizni, tilingizni unutmag'iz. Oqyo'lar, bola-chaqalar. Bayramımız ahırına yakınlaştı. Kuşlar dilini sizge.